Юлым минем тау битендә, Сакмар суы ага кырыннан, сәүдәгәрләр йөргән чит илләргә караваннар белән юлыннан. Елның иң гүзәл, хушисле, җилле, кояшлы җәй аенда без Оренбург өлкәсе Каргалы авылына килеп төштек. Билгеле, аның сәбәбе бар. Сез бу хакта тапшыруыбыз барышында аңларсыз. Ә башта тау дулкынына җайланып утырган, елгалары шифа бирә алган, тарихи шәхесләре белән дөньяга танылган авыл ышыгына узыйк. Сүз дә юк, каягына барып чыксак та, менә без тарих турында кызыксынабыз. Рафаэль абый, менә Каргалы авылының тарихын сездән дә яхшы белүче юктыр. Без бит инде 1745 елда бойлар сабасыннан чыккан халык. Бабай менә шу урынга 200 гаилә алып килгән. Канан мотор урыннар, Сакмар буе җыелган, минемчә, шул хәтле тәвәккәл Кайяр егетләр монда җыелганнар. Авылга нигез салучы Сәгыйть Хаялин халкыбыз тарихында күркәм эз калдырган шәхесләрнең берсе. Россия һәм Урта Азия, Казакстан арасында сәүдә юлларын урнаштыру өчен Казан өязеннән 200 гаиләне Каргалы тау итәгенә күчереп алып килгән ул. Бабай 1750 елда 5000лек караван ебәргән Индияга. Аңарсы инде ул Хива, Бухара, ул якларда бик күп йөргән, сәүдә иткән. Беренче гильдия сәүдәгәр нәрсә аңа әйтәсең? Шулай итеп, ул яклар билгеле. Татар Каргалысы иң элек Сәйит бистәсе Оренбургтан 18 чакрым ераклыкта урнашкан. Авыл аша Сакмар, Каргалы елгалары агып төшә. Шуңа да күп кенә халык өчен авыл Каргалы буларак билгеле. Язма чыганакларда Оренбург Каргалысы дип тә бирелә. Аннан билгеле сәүдәгәрләр, эре меценатлар, Идел һәм Урал буйларында мәктәп-мәдрәсәләр тотучылар чыккан. Бу инде беренче авылның үткән гына гомер калган хәтер сахраларда искән җил кебек дип. Монда мин малай чакта 2 этажлы, өстә 3нче этажы агачтан булган. Татар авылларының йөзен менә шушындый 3 гасырлык йортларда саклыйдыр. Ә бит әлеге Каргалы авылына нигез салучы Сәгыйть бабай тагын 38 татар авылын булдырган. Монда беренче мәчет 1749 елда төзелә. Мәчет имамы Габдиссәлам Ураз Мөхәммәтов Арча районының Ташкешү авылыннан күчеп килгән була. Аның оныгы татар шигърияте классига Әбелмәних Каргалый. Шул ук авылда Габдурахим Утыз Имәни, Валид Ишан, Ишнияз бини Ширнияз, Хибатулла Салихов кебек мәгърифәтчеләр һәм шагыйрьләр дә яшәгән. Каргалы мәктәп мәдрәсәсендә Россиядә беренче рәсми мөфти булган Мөхәммәтҗан Хөсәенов та укый. Хәзер без Каргалы авылының иң озын, иң үзәк сәүдә урамында. Аның озынлыгы 2 чакрым. Революцияга кадәр чит илләр белән элемтәдә торучы Каргалы авылы сәүдәгәрләренең саны күпкә артыграк була. Оренбургдан, если ул вакытта 64 сәүдәгәр булса, бу нидән 951 мең сәүдәгәр булган авылда безнең Сәгыйть бистәсендә. Ул мал белән шиткәннәр. Шуларның берсе танылган сәүдәгәр Әхмәт бай Хөсәенов. Аның кибет сарайлары бүген дә сакланган. Кайчандыр 9 мәчете, мәдрәсәсе, 13 меңнән артык халкы булган Каргалы авылы тарихта үз урынын тота. Без Каргалы авылының иң тарихи урыннарының берсендә дисәк ялгыш булмас. Менә бу кыймалар 19 гасырга карый. Гомумән, Каргалы авылында 3 зират бар һәм алар бик күп тарихны саклый. Әлеге зиратның беренче кабер ташлары 18 гасырның уртасына, ә зират кырылмалары 19 гасыр башына туры килә. Без хәзер торабыз шушы авылга нигез салган Сәгыйть Гаитулла Хаялинның менә кабер ташларын. Монда русча әйткәндә фамильный склеп безнең Хаялиннарның, татарча төрбә була иде. Монда безнең әбиләр, иш хатыны булган аның, алар күмелгәннәр. Үзе бер-ике улы да булганнар, Абдулкарим ниләр. Мин үзем Сәгыйть бабайдан 10нчы буын. Менә хәзер инде әтисе билгеле, бабайы билгеле булды. Мин 12нче булып чыгам.
Өстәрәк шундый ук таш корылмасы. Бу Петр I-нең тәрҗемәчесе генерал Кытлымөхәммәд Тевкилевның хатыны Хәдишәнең кабер ташы. Баштан ничек ясалган, ана шул көе сакланган. Хәзерге вакытта Татар Каргалысында 4000-нән артык кеше яши. 3 мәчете, урта мәктәбе бар. Авылның төп урамнары Габдулла Тукай, Муса Җәлил исемнәрен йөртә. Әле күпме ачылмаган, язылмаган, ишетелмәгән үткәне бардыр. Ә менә бүген без аны тагын бер кат Сабан туй күренеше аша дөньяга баян итәбез. Тик аңынчы авылның бер гаиләсенә кирип чыгыйк әле. Милли бәйрәмебез алар өчен яшәү рәвеше дисәк ялгыш булмас. Сабан туй сезнең өчен нәрсә ул? Бәйрәм, беренче бәйрәм, халыкның күңелен күрәбез. Бүтән күңеле белән сәнгатькә бирелгән. Шуның аша тәрбия кылучы Малик Абыйхаликов инде 45 ел дәвамында авыл Сабан туен алып бара. Кемгә ничектер мин аңа авырсынмадым. Менә ни әйтәләр бит инде сценарий кирәк дип 1-2 ел бәлки мин теге сценарийны караганмындыр инде кайгазга. Ә миңа менә ятлаган бер шигырь кебек халык бәйрәме безнең сүнмәсен иде, бетмәсен. Ул дуслыкны ныгыта, бердәмлекне ныгыта. Шуннан арада батырлар килеп чыга. Сабан туй көне карасаң, бөтен егетләр, малайлар, ирләр кәләпүштә йөри. Һәммәсе матур киенгән. Бәхет, шатлык, озын гомер телим. Һәм бәйрәм беркайчан да сүнмәсе, үлмәсен. Бүтән халык бәйрәме Сабан туен алып бару читтән караганда гына җайлы кебек. Шунсы мөһим, аны бүтән кеше дә булдыра алмый. Малик абыйның хатыны Наилә апа мәсәлән, мин рәхәтләнеп ризык әзерлим, шәл бәйлим ди. Ну, иң яраткан эшем шул инде. Әйе, һәм шәл бәйләү шул хәтле. Ә бит ул да безнең гореф-гадәтләребезне саклаучы, киләчәк буынга тапшыручы. Менә Сабан туй алдыннан әзерләнә торган милли ризыклар пешерелә. Мин сезгә Татар Каргалысының иң зур, иң әйбәт, иң тәмле бәлишен пешереп күрсәтәм. Вакыт әз буларак мин сез килгәнче бәлишнең камырын басып та куйдым инде. 1 стакан суга, йылы суга, бер генә чәй калыгы кыры чүпрә салам, 2 стакан май салам. Шуннан соң туз, әз генә песок, и камырны каты итеп басам. Ишлек өчен шакмаклап вак итеп туралган бер таба бәлишкә безгә кило 800 ит кирәк. Ит симез булырга тиеш. Бер бәлишкә мин стакан ярым диге салам. 200 грамм суган кирәк тә кирәк инде. 1 стакан шулпа хәзер китереп салам. Артыгын менә шулай итеп ыклау белән киссәм дә алам. Инде хәзер ишлекне салам. Менә тишек тишәм. Уртада күкәй белән сөтне тугладым. Матур булсын өчен өстенә сөртеп алам. Безнең бәлишебез хәзер әзер. Без аны сәгать ярымга мичкә куябыз. Шушы Каргалының диге бәлише. Менә шулай итеп куябыз да кунакта безнең кыш ите куела. Без тәлгә менә шулай итеп бирәбез һәрбер кешегә. Халыкларыбыз исән-сау яшәсен, татулыкта яшәсен. Бу гаиләдә һәр зур бәйрәмне бергә җыелып уздыралар икән. Иртәгә безнең авылда бик зур бәйрәм була. Ул бәйрәмнең исеме ничек? Сабан туй. Сабан туй. Борыннан килгән бәйрәм бу. Аны бик матурлап каршы алганнар. Ел буена әзерләнгәннәр, кызлар яулыклар чиккәннәр. Мин исәнлек телим балаларыма, оныкларыма, көндә бер көндә калмыйча, ана шул теләкләремне телим. Бабаем исән булсын, ул миңа шул хәтлетрәк. Шул хәтле Ходай исәнлеген бирсен аның. Без Аллага шөкер бик матур яшәдек. Мин уйлым Каргалда бәхетле семьяларның берсе гаиләсенең берсе бездер дип. Бүтән кеше дә шулай ди. Сез бик бәхетле Наилә Сафиевна диләр. Наверное, шулайдыр. Булганына куанып, балалары, оныклары белән горурланып яшыялар. Шуның белән үрнәк бәхетле дә.
Qonaqlarına baynar selam. Selim aqsasın, el ayağa uzmasın ömür. İster misiniz yaşayız biz Allah'a şükür. İster misiniz yaşayız biz Allah'a şükür. Sabantuy ул кешеләр төрле үзләренең эшләрен бетергәннән соң, чәчүләрдән соң ял итә торган бәйрәм. Бик зур бәйрәм, безгә ул бик ошый. Без аны бик яратабыз. Без монда үзебезне дә күрсәтергә килдек. Нәрсә эшлисез сез? Без кунаклар каршылыйбыз. Җырлыйбыз, биебез аларга. Күрсәтәбез үзебезнең авылыбыз. Авыл бик тырыш халык яши безнең авылда. Данлыклы шәл бәйлә дисеңме, агач эшләре дисеңме, чигү дисеңме, безнең халкыбыз бөтен эшкә дә оста. Шал бәйләү һөнәрен әбиләребез, әниләребез бәйләделәр, шулардан безгә калды. Безнең кызларыбыз, киленнәребез дә бәйли. Әти бәләкәй чактан әти занимация итә, шуннан бирле үзем дә занимация итә башладым. Ышый, агач эше. Агач эше чисто, экологически чистый. Халык яратып. Шундый шатлыклы бәйрәм. Без шунда бөтенебез киләбез, күрешәбез, танышабыз, күңел ачабыз. Шатлык бит ул, бәйрәм бит ул. Уршак чакта якына ял, ерак ара. Хош килдегез, түрдән үзегез каршы ала сезне Татарстан Күкмара. Рәхим итегез. Үзебезнең районыбыздан, республикабыздан, Күкмара районыннан үзебезнең подворьелар белән шушы Оренбур Сабантуена килдек. Безнең Сабантуйга килгәндә инде безнең халкыбызның иң зур бәйрәме, иң матур бәйрәм, халкыбызны җыя торган, кыр эшләре беткәч, аны билгеләп үтә торган, туган тумачалар җыя торган зур бәйрәм. Татар халкы һәм барлык Россиядә, бөтен дөньяда яшәүче татарларны бусы Барабишки гармунчылар белән тәбрик итәм. Аларга озын гомер, шатлык теләп, тагы да Сабантуйларыбыз ямьле, матур гөрләп, бөтен дөнья буйлап таралсын. Дала буйлап чапкан ялгыр атлар, ут чәчрәткән алмаз сөяклар, бабайлардан килгән васыят итеп, хәтер сакчы һәр чак кабатлар. Сөңге очларыннан үткән тарих, синең тарих, халкым синеке. Кылганнардан сызылып чыккан аваз, синең аваз, халкым синеке. Шундый Оренбург өлкәсе шундый әйбәт, матур, чәчкәләр ата, шундый үзгәрде хәзер. Кунакка килегез, татарлар, казаннар, бөтенегезне яратабыз. Пенза өлкәсеннән килдек 35 кеше. Президент биргән автобусга утыртып, ана телен укытучыларны, авыл эшмәкәрләрен китердек Сабантуйга. Сабантуй ул җырлау бию генә түгел, халыкның җаны тәне покой булса, кеше дөньяда яхшырак тора, елмаебрак, яхшырак тырышып эшли һәм кирәккән вакытта илне дә яхшырак ул кеше саклый. Бу Сабантуйга мин аеруча рухланып килгән идем башыннан ук. Чөнки Оренбур ул гомер-гомергә татарның ыйыткысы булган, үзәге булган, тамырларының үзәге булган. Менә шушы Сабантуй бәйрәме, бүгенге бәйрәм, шушыларны яңадан раслады. Күңелем орына сиңа, данлы төбәк Оренбур. Илгә мәгърифәт истәүче, мәңге гүзәл, мәңге нур. Карап булып йөзеп килә, сүнмәс шөһрәт, сүнмәс дәрт. Халкымның мөкаддәс сазы,
büyük şair, dertmend. Şunday asıl ilge kilubuz bilen şul xatli baxtli. Agar da biz 6-cı bütün Rossiya Sabantoyu bulmagan bulsa, Оренбург şerinin şuşunday da boy, şuşunday da buldıqlı halkın bilmegen bulur idik. Neçe yıllar bütün yerlerde jirgen Sabantoylarını көрген kişi bularak men ayta alam, Оренбург halkı iskitkiş, aşık, жылы ham sağıngan. Yağmur yawa, quyosh çıga. Mine halkı da şunday tabiatı şekilli bir gürlep kite, bir biyip kite, bir jırlap kite. Şunun hatlik көңілі, şunun hatlik көңілден болған bayramlar köprek bulsun idi. Seyer, nur sayrar urlerinde көңілләрне titretip, туып çıktı bir muciza, millet күрке, театр.